Баршагызга да сезнең белән уймак тапшыруы һәм мин Мәликә. Сезнең каршыгызда берсеннән-берсе уңган малайлар һәм кызлар. Һәм бүген алар безнең уеныбызда катнашалар. Командалар белән танышып китик. Сезнең командагызның исеме? Ә сезнеке? Командалар белән таныштык, димәк, беренче турны башласак та була. Беренче турыбызны башлап җибәрәбез. Ай командасы стартка басты, ә мин кагыйдәләрне аңлатам. Баштан алар әлеге тупны кулга алып, кыршаулар буенча сикереп узарга тиеш булалар. Соңыннан шулай ук тупны тотып тоннель буенча узалар һәм капкага таба баралар. Тупны куялар һәм аны капкага тибәләр. Команда ничә туп кертә, шуның хәтле балл ала. Иң күп балл җыйган команда җиңә. Мин исә Кояш командасы янына басам. Һәм без хәзер Ай командасы өчен җан атачакбыз. Дуслар, мин сызгыргач башлыйбыз. Киттек! Беренче уенчы кузгалды. Хәзер ул тоннельгә бара. Булдыра, хәзер ул тоннельдән чыга. Һәм капкага таба бара. Һәм тупны эләктерде. Ай командасының тупны хәзер дустыңа бир. Ай командасының бер балы булды һәм икенче уенчы башлый. Булдырдыңмы? Әйе. Афәрин. Ә дустың булдырачакмы? Әйе. Һәм дустың инде ярты юлны узды. Хәзер ул капкага таба бара һәм тупны тибәчәк. Туп эләкмәде, ләкин Ай командасының бер балы бар. Хәзер өченче уенчы башлый, ә икенчесе безнең янга бара. Бас яныбызга. Карагыз әле дусларыбызга нинди күңелле. Өченче уенчы тупны тибә һәм ул эләкте. 2 балл булды. Хәзер ул тупны дустына бирергә тиеш булачак. Кил безнең янга. Һәм соңгы уенчы юлны дәвам итә, бераз гына калды. Карагыз әле ничек борчылалар алар. Һәм соңгы уенчы хәзер тупны тибәчәк, ул тупны куйды һәм эләкмәде.
Ай командасы барлыгы 2 тупны кертте. Кояш командасы аларны уздыра алыр микән? Берничә секундтан белербез. Җанатарлар әзер. Кояш командасы инде стартта басып тора. Сыбызга әзер, димәк без башларга әзер. Башлыйбыз. Беренче уенчы кузгалды. Сез җитез идегезме, дуслар? Кояш командасының беренче уенчысы тоннель аша уза. Аны көндәш команда каршы ала. Һәм хәзер ул тупны тибәчәк. Ул хәзер тупны тибәчәк. Бер туп булды, бер тупны керттек. Беренче уенчы минем янга баса, икенчесе инде башлый. Һәм ул тоннель аша уза. Син бик тиз булдың. Дустың да тиз була алачакмы? Әйе ди, минем дустым, һәм ул тупны тибә, һәм электе Кояш командасының 2 тупы булды. Карагыз әле, дусларым, ничек сине? Кил монда. Дустың янына бас. 3нче уенчы юлны башлый. Ай командасы бик борчыла ахрысы, чөнки Кояш командасының катнашчыларын тоннельдән чыгуга каршы ала. Һәм хәзер алар 3нче уенчы тупны тибә, һәм ул электе. 3 туп булды Кояш командасының. Һәм соңгы уенчы башлый. Кил безнең янга. Карагыз әле, ничек шатланалар алар туп керткәнгә. Тизрәк булырга кушалар дусларына. Һәм хәзер ул тупны тибәчәк. 4 туп булды. Кил безнең янга. Беренче тур узды, исегезгә төшерәм, Ай командасы 2 тупны кертте, ә инде Кояш командасы 4 тупны кертте. Димәк, бу турда Кояш командасы җиңде. Ай командасы да сөенә, менә шундый достана мөнәсәбәтләрдә без 2нче турга күчәбез. Беренче тур узды, әлегә Кояшлар җиңәләр, аларда 1 балл бар, һәм без 2нче турга күчәбез. Һәрбер катнашчының кулында кыршау. Ул аны тәгәрәтеп таякка кадәр барырга тиеш була һәм конуска ыргытырга. Ничә кыршау конуска эләгә, шуның хәтле балл ала команда. Һәм җиңүче булып күбрәк балл җыйган команда санала. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Мин кыршауны кайтарам Кояшлар командасына. 2нче турны башлап җибәрәбез. Уенчылар әзер һәм мин сызгырам. Киттек. Беренче уенчылар кыршауларны әйләндерәләр һәм ыргыталар конусларга. Ике командада эләкте, икенчеләр инде башлый. Алга таба баралар. Кыршауларын әйләндерәләр һәм хәзер ыргытырга тиеш булалар. Ай командасының 2 кыршауы булды. Һәм
Кояш командасының да 2 кыршау болды. 3-нче уенчылар башлыйлар. Әлеге командалар тигез баралар. Соңгы уенчылар башлыйлар һәм хәзер бөтен нәрсә хәл ителәчәк. Булды! Икенче тур узды. Бу турда Кояшлар командасы 2 кыршауны эләктерде, ә инде Ай командасы 3 кыршауны конуска эләктерде. Димәк, икенче турда Ай командасы җиңде. Әлегә исәп 1-1, 3-нче турда бөтен нәрсә хәл ителәчәк. Дәвам итәбез. 3-нче турны башлап җибәрәбез. Исегезгә төшерәм, хәзер бөтен нәрсә хәл ителәчәк. 3-нче турның кагыйдәләре шундый. Командалар каршында таяклар торалар. Алар берешәр таякны алып, әлеге кыршау янына куярга тиеш булалар. Һәм шулай итеп 8 таяк төзелгәч, безнең кояш килеп чыгачак. Алар шулай берешәр таякны куячаклар. Бер кеше берничә тапкыр йөгерергә мөмкин. Димәк, бу турны Ай командасы башлап җибәрә. Дуслар, сез әзерме? Әйе! Җитез булачаксызмы? Әйе! Әйе диләр, хәзер тикшереп карарбыз. Без башлыйбыз. Вакыт китте. Беренче таяк инде урынында. Әйдә, тизрәк. Без сезгә моны бик тиз эшләргә кирәк, чөнки безнең вакыт бара. 3-нче уенчы инде таякны куя. Һәм Кояшның 4-нче нуры урынына басты. Тигез итеп куялар. Карагыз әле, тагын бер таякны ал. Һәм катнашчылар инде 2-нче тапкыр йөгерәләр. 30 секунд узды. Таяк урынында һәм соңгысы урынында. Әйдә, кире йөгер, тизрәк. Һәм мин вакытны туктаттым. Ай командасы үз кояшларын 45 секунд эчендә ясадылар. Кояш командасы хәзер аларны узып китәргә тиеш була. Булдырып чыгарлармы? Хәзер карарбыз. Ай командасы ял итә. Дуслар, кояшыгыз матур чыктымы? Матур чыкты диләр. Кояш командасының кояшлары матуррак булыр микән? Хәзер тикшереп карарбыз. Дуслар, мин сызгыргач, сез кояшның нурларын төзи башлыйсыз. Киттек. Һәм мин вакытны башлап җибәрдем. Беренче таяк инде урынында. Әйдә, икенче уенчы алга йөгерә. 2 нур бар инде кояшыбызның. Һәм 4 нуры булды кояшның. Әйдә, тагын икенче түгәрәк китте инде. Уенчылар икенче тапкыр йөгерә башладылар. 26 секунд узды. 2 гына таяк калды. Һәм кире йөгер, тизрәк. Вакытны туктаттым. Берничә секундтан без нәтиҗәләр ясарбыз. Уенга нәтиҗәләр ясарга вакыт җитте. Исегезгә төшерәм. Беренче турда Ай командасы җиңгән иде. Икенчесендә Кояш командасы. 3-нче турда Ай командасы үз этапларын 45 секундта узган булсалар, Кояш командасы моны 36 секунд эчендә узды. Димәк, бу уенда Кояш командасы җиңде. Аларны тәбрик итәбез. Ләкин бу нәтиҗәләргә карамастан без барлык катнашчыларны да бу күңелле уен белән тәбрик итәбез. Аларга без шаян значоклар бүләк иттек. Ә безне кунак иткән өчен без Бала Сити балалар бакчасына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бүгенгә исә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!